Мен өзім Шалы шәһәрендә туып үскән. Монда 2001 елга килеп Казанга инде укырга кирдем. Белем алдым архитекторлыкка. Шул студент вакытларында җырлап йөреп, җырлар яздырып йөргән вакытлар бар иде. Ләкин үземнең профессия буенча, белемем буенча эшкә кирип киттем дә, җырны гел ташладым. Аңа гел игътибар итмичә, үземнең архитекторлык булып эшләгән вакытлар булды инде. Ләкин безгә кызык архитекторлык белән җырчылыкның уртак яклары бармы? Ну, икесе дә творческий профессия дип әйтер идем. Кечкенәдән рәсем дә ясарга ярата идем, җырларга да ярата идем. Ике направление буенча мен белем алдым. Музыка мәктәбенә йөрдем. Рәсем буенча да мәктәптә белем алдым. Ансамбльләргә йөреп инде, җырлап йөреп, шунда концертлар куеп йөри идек инде. Параллельно мин шунда әйтем, рәсем ясап, конкурсларда катнашып йөрдем шунда. Менә biz seni тәкъдим итәргә телибез инде архитектор җырчы дип. Юк, безнең әле җырчылар арасында шуннан да минем шәхсән архитектор җырчыны күргән юк иде. Ну, был беренче тапкыр булды. Ну, ләкин бу творческий кеше буларак, мин удивительный түгел дип уйлыйм инде. Шул. Ләкин барбыр иде инде шушы эшләп йөргәндә, минем барбыр җырга күңелем тартылды. Мин аның барбыр тыңлап йөреп, кешеләрнең җырлаганнарын просто үземчә җырлап, барбыр да җырга тартылдым мин барбыр. Шуңа инде яңадан җыр сәнгатенә кирип, җырлар яздырып, яңадан сәхнәгә. Нинди стильдә синең җырлар? Минем күбрәк яшьләрчә, современный стильдә дип әйтер идем җырларым. Мелодия, тиздә, клип. Татар радиосында җырың әйләнә башлады дип. Әйе, менә кичә генә әле яңа җыр сәхифәсендә минем яңа җыр янымда кал дип атала. Җырлый башлады. Икесендә хәзер Татар радиосында да, Болгар радиосында да тыңларга иштеп була. Менә әйтәләр инде җырларны радиога биргә ул күпмедер финанс мөмкинлеккә карый җырны әйләндерү. Сиңа ул яктан кем ярдәм итәсең? Үзебез инде иреп. Гаилә белән. Гаилә белән әйе. Ну, мин гертегә акчадан гына димәс идем. Татар радиосының шәхсән үзләре тәкъдим итеп, мәсәлән, шулай да уйнатырга как бы предложили. Мөмкинлек бар диделәр, әйеме? Эксклюзив җыр дигән рубрикада мәсәлән, алар булышалар инде, җыр ашаса, димәк, алалар, алай да уйнаталар. Син татар дискотекаларында чыгыш ясадың инде? Әйе, булган инде менә җәй көне, әле август айларында Татарстар дискотекасына чакырдылар. Шунда берничә тапкыр чыгыш ясадым. Яшады. Беренче тапкыр сәхнәгә чыккан вакытларың искә төштеме? Хәтерлисеңме син беренче тапкыр чыккан вакытларны? Бар инде алар шул, вообще мәктәптә укыганда инде алар. Менә зур сәхнәгә. Зур сәхнәдә менә 200, 300, 500 кеше бәлки. Ну, алар менә Чаллыда, мин бит Чаллы шәһәрендә үскән, анда постоянно конкурсларда, концертларда катнашып, инде тулы залларда җырлаганым бар инде. Булай теге дискотекаларда инде менә беренче тапкыр шушы елда гына чыга башладым. Шул. Менә архитекторлык турында сөйләшәсез килә синең белән. Шәхсән син нәрсә белән, кайсы өлкәсен димсең инде, нинди стилен алдың анда, нәрсә төзисең димсең, төзергә булышасың? Мин менә 5 ел буена инде управление архитектурада эшләдем. Бу теге гомумән бөтен өлкәне дә кертә. Шәһәрнеңме? Әйе, бөтен төзелгән йортларны безгә китерәләр, теге төзеләчәкләрне. Казандагы? Әйе. Барсын да тикшереп, яхшымы, яхшы түгелме, шуларны карап эшләдем. Аннан киттем. Хәзер пока пауза алдым. Ял итәм, хәзер пока творчество белән шөгыльләнәм. Шушы җыр белән килеп киттем, шуңа күрә. Покага. Менә кайсы як синең, кайсы Казанның кайсы пешмәгән күбрәк сиңа ошый, архитектор буларак? Ну, мин берничә районны атар идем. Алар үзләренчә матур инде. Минем мәсәлән, үзем теге Чаллы шәһәрендә булгач, миңа квартал якынрак, чөнки ул действительно Чаллы шәһәренә ошаган, димме? Но монда архитектура юк инде, әйтсәм дә була инде, теге менә высокий искусство дип инде. Мәсәлән, иске татар бистәсен яңарттылар бит инде. Син анда булдыңмы? Булдым, бик матур, бик
ошады. Инде иске шәһәрне аны, мне кажется, аны даже әйтәсе дә юк инде аны. Нәрсә сине этәрә шушы эстрадага килергә? Шәхсән үзеңнең теләкме, әллә инде ниндидер менә бит җитми бу стильме яки менә миңа ошаган җырчы җитмиме дип әйтәсеңме син анда? Юк, менә мин үземнең творчество, иҗатымны просто җиткерәсем килә менә кешегә, именно ул кешегә ошармы юкмы мин аны белмим, ләкин ул миңа үземә ошагач, мин менә үземнең күңелемдә булган хисләрне чыгарып шушы җырларга чыгарам инде. Белмим инде, мин аны бер кешегә дә доказать итәргә бер нәрсә дә теләмим. Кемгә ошый шул тыңлый, кемгә ошамый тыңламый, игнорировать итә инде. Ә музыкаль белем бармы синең? Юк, мин фортепианога йөргән идем кечкенә чакта, укып бетермәдем. Шуңа бик жәллим шул укып бетермәгәнгә инде. Болай минем белемем юк. Гомумән менә татар эстрадасын кайсы юнәлештә үсүен телисең? Чит илләрчәме әллә инде үз Һәрбер милли ахаңнарын саклапмы? Юк, һәрбер якта булырга тиеш дип уйлыйм. Уларга, мәсәлән, улырак, милли җырлар өчен инде яшьләргә күбрәк яшьләрчә җыры кирәк дип уйлыйм инде. Чөнки аларга кызыксындырырга кирәк. Менә минем язалар даже менә контактта дуслар гомергә дә татар җырларын тыңламаган. Шул минем җырларымны тыңлап, карале бу бик кызык бит әле дип, татарча җырлар тыңларга дип кызыксына башладылар. Бу действительно кызык дип, бу действительно современный дип. Шулай дип миңа рус кызлары да тыңлап, шаталар инде.